الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ауылы жерлігінде yaşaушылар, келген қонақлар, бүгін дұрыстан да бұл Кавалдағына түгілдір енді біздің районда да байрам. Неге дегенде бізде ғана күтіп алдық. Мына 11-ші яңа клуб өткіземіз биыл. Біз енді мына жетекшілер біле, мектеп директорлары біле мына сөйлештік. Кеше енді театрлар ұйыштыру турында болсын ол теннис ярышы, бильярд ярышы, мына шашка, шахматта нәрсе болса да яшьләрне җыеп, шушында матур итеп үткәргән насыйп булсын иде. Игелекле сезне бүгенге бәйрәм көне белән тәбрик итәсе килә. Менә бүген безнең авылга ничә елга бер чыннан да бик зур төзелеш үтте. Шуны ачып үтү тантанасына җыелдык. Бу безнең мәдәният йорты. Бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә авылыбызның халкына. Нәкъ шулай ук булыштылар. Шәмгали сезгә айруча бик зур рәхмәт. Барс Илистрой төзелеш компаниясына шулай ук бик зур рәхмәт. Хөрмәтле безне якын итеп килгән кунаклар. Бүген зур Кавал халкы өчен истәлекле, шатлыклы көн. Чыннан да бүген берничә минуттан шушы жаңа төзелгән мәдәният йорты ачылачак. Чыннан да менә бу авыр заманда кыйммәтчелек җанны кыйнаган Үзәккә үткән заманда авылларда мәдәният йортының үсеп чыгуы, төзелүе зур шатлык. Значит, авылларыбызның киләчәге бар дигән сүз. Бик зур рәхмәт, һәм инде шулай мәдәният бүлеге исемендән сезгә ноутбук бүләккә.
Subhanallah, исәнмесез, хәерле көн, хөрмәтле зур Кавал авылы халкы. Әллә каян күренеп тора, халык сусаган җырга моңга маллай, кара әле ничек плотны кирип урнашканнар. Инде Алла берса, җәмәгать бүген бәйрәм, шулай бит. Бүген бәйрәм, бүген китеп алынган вакыйга, бүген әлбәттә безнең зур Кавал авылында өр-яңа мәдәният йорты ачылды. Шуңа күрә әйдәгез бер-беребезне шушы бәйрәм белән котлап, көчле итеп алкышлап кул алыйк әле. Алла берса, бүген генә түгел, киләчәктә дә шушы мәдәният йорты шушылай шыгрым тулып, җырлар, моңнар, биюләр һәр вакытта да бүгенге шикелле яңгырап торсын, хөрмәтле авылдашлар. Инде киләчәктә зур уңышлар телибез. Һәм бәйрәм концертын дәвам итеп китәсе килә. Бәйрәм булгач, бәйрәмчә булсын дип дуслар. Инде һәрбер бәйрәмдә сюрпризлар да булырга тиеш. Инде күпләрегез күреп тә өлгергәндер. Хәзер сәхнәбез турына сезгә күчтәдәш ясыйм дип үзе теләп ажгырып кайтты. Инде әле үзе генә әйтте, мен инде монда Кавал егете булып иттем инде хәзер дип. Узак итеп сөйләп тормыйм. Татарстанның халык артисты Илсаф. Авылдашыгыз, минем дустым Булат абый. Гизат Дулин, трубасы Гизат. Көп булса.
Бүгін бейрем білеміне Зурковал ауылына яңадан қайтырға 20 жылдан соң насип болған. Фуат абай біле теге вақытларда әлі не өзгермегендір әйбет меттігі. Сабантөбе келген беттігі 2000 жылына. Әлі нәрсе өзгермеген. Тазарғандай апайты. Біраз барды. Шундан тұтанып дәртлі еш вақытлар Фуат абайның да менің де шундай жыр туған еді. Ол гимн болып айланды енді, шу қадар мотор жырға айланды ол. Мені Биіктау халқы Зурковал ауылы өзлеріне кетіп бітірді, қоя көрселерді, базарда көрелер, транспортта дегенде мұнда, біздің малай, біздің егет. Баш тарап теге біраз қаршы келейдім, юк мен аннан түгіл шөпірәліден деп аннан сын мәйтен бесполезны, қаршы келмей баштадым. Әйел мәйтен дірес. Мен Биіктаудан мәйтен Ковалдан, шулай дей баштадым. Шынманда бір яқын еттен, Аллаға шүкір исен сау шынды шатлықлы вақиға шатлықлы кенне, исен сау жайларға біргелеп шушы жырны қабат сіздің алда міне жырларға көптен жырлаған дей қойды. Кеше кене бой машинада иреніп сөздерін яңадан қабатлап ердім. Аллаға шүкір ялғышмадым әлі бірде. Фуат абай бек зор рахмет шушы жырға үшін. Исенлікте, саулықта әлі тағын жырларға насип болсын бірге. Рахмет шушы жырға үшін. Там бір кат болса ғой кәрі Фуат абай. Енді біз табиғат көрініші кезге якынлашып бара, менің шундай бір жырым бар бет, енді мотор гына сентябрь айында бола тұрған күннер. Нәрселі ол? Шу, кеттік. Kaldırıp yeşillikini Kerredes kızlarga Eldekiz ilgirge Yeşkiler yüzlerge Yazlarını şeylerini Baylardan izlerge Yüzlerini şu anda Girdikiler şulandım Şalattı şulanır Nebiler şulanır İzlerini şulanır Şalattı şulanır Nebiler şulanır Kızlarda yüzdekiniz erge Umunusu kızlarga Nişikler düzerge Eldekiz ilgirge Yeşkiler yüzlerge Yazlarını şeylerini Baylardan izlerge Şu anda girdikiler şılandım Şalatta şulanır Nebiler şulanır İzlerini şu anda girdikiler şılandım Şalatta şulanır Nebiler şulanır Şulanır,
şuağım şalattı şuağım Medineler şuağım İkinci yıl Tankut bile kilgende de şolay jayılıp gelirsiz de yarayma. Allah versa. Yemine bu narsalar bitsin de korkup durmamasınızlar özünüze değil mi? Allah'a şükür. Allah saklasın. Gerek miydi? Biraz gana toğun vakitinizni alıp mene köpten jırlagan yok işetigi salavat silap turdu. Şahnadan çesi kilmeydi ciddi ikinci jırlağım da şunun köbektigi. Yartı yıl jırlamayım. Şuna göre sağındırdı. Şundan da şolay ol hürmetli dostlar. Ol mene bar vakittanına kaderin bilmeybiz. Biraz gana kimsitkeş, biraz gana nerseler olgaç bizden sağına başlayız şu. Ey, şolay. Baytalar, kırgozları. Gittik bir kere. İsen soğuma turikler şolay. Uçuraşırga nasip olsun.
Татарстанның халық артисті Ильсов. Вакыт устын Татарстанның атты заман артисті Батырак Епшапиголлин баянда. Сағындырған жабағат, ай-яй шәрә. Әйдегі сағындырған күшлі етіп алғыштап алдық әлі. Татарстанның халық артисті, өзіміздің қавал мишәрі, Ильсов. Ей, сұпқаларға. Рахмат, Бекзор, рахмат. Енді, құрметті тамашашылар, концертімізді давам етіп кетесі келер. Шондай бір информация білен, мәғлумат білен таныштырып аласы келедір есіздің. Енді біздің мына Татарстан Республикасында, Татарстан Республикасында ғана түгіл, біздің Биктау районында да көп кіне түрлі милләтлер дос тәне болып тату мөнәсәбәтләрдә яшәп ята, Аллаға шөкер. Һәм беләсезме, менә безнең хәзер менә монда әзерләнеп торалар безнең районыбызның иң яхшы биючеләре. Алар шулай ук безгә алып килделәр Крәшин халык биюе, көчле итеп каршы алыгыз әле. Заказание бию коллективы. Рәхим итегез.
Заказание бию коллектива. Енді жаңағы күн крашындарда балар шекілі бейбіт мейлердің мен аға. Сайдағыз тағымдырдан көштейтіп алғышлық әлі. Һәм енді Аллах өзі шушы сәхнелерді бейік қолдан келгенген балалар түгіл, енді өзіміздің шушында бір әлігін залда қарап отырған балалар да шулай өзлерін көрсетіп, Алла берса зор үрлерге ерішсінлер еді деген тілекте қалабыз. Қан амин. Әйкен сөздерімізді қалып барсын кім айтмашын енді давам етеміз һәм сәхнебіз түріне районымыздың шибер мұңлы сандуғашын шақырамыз. Ризада Ауткузова. Рахмет Ризада, ол бізге бүгінгі ең мұңлы жырларын бұра кетті. Бәйрәмегез құтлы булсын, мәдәният йортыгыз гөрләп торсын, матур-матур кичәләргә бай булсын.
Selamat kuzlar. Cemaat pijak salып qaradim. Ісі қыздымын да маған. Әлі келген шапка салқын шай, қол шаба-шаба жылыттыңыз, Аллаға шүкір. Нешек концерт шапмай. Ишетілмей аңлашылмай бейді. Мына мұнда бұл абайға точно ұшаған, мұнда бір-екі кішіге ұшаған қалғандарының шөті аңлашылып өтілмей. Жамағат қылғылар ишетілер бейді. Нешек концерт? Әйбәт. Енді бейрамдар турында сөзге айналып қайтсақ, бүгін бейрам. Бүгін бізді ауылда клуб ашылады. Hem bizden 30 Ağustos günü kim iskachirib ketir ekan? Endi bayram 30 kunni, jamaat. 30 Ağustosda. Turg'oyda yo'q canım. Hayır, Respublika günü. O şundan da bizning umum Respublika bayrami, Respublika günü. Endi bu kunni 30 kunni albatta tege zo'r g'ana konsertlar bo'lacak Qozonlarda. Hem şu konsert degandan 30 kunni Respublika günü o'yindan endi bizning shulay yo'q mana Matur gına kızlarımız trio Altınay şulay matur jırlar әзірләділер. Hem alar anı bugün sizge bulag iteler. Rahim edip parçalığız Altınay türkümü sizge matur jırları bulag iteler. Kulşalığına kerek değil bunda prosto. Nurlu Kazan yalnız gelsin. Nurlu Kazan jırı Naqta sizden için. Nurlu Qaval deb tыңlasamыз da bo'lajak. Sa
Рәхмәт кызлар. Рәхмәт. Шап бите, моң ишмасам җәмәгать. Әйдәбез, бәйрәмебезне дәвам итәбез дә. Теге кызлар моңлаганнан соң минем чират җитә. Рәхәтләнеп бергәләп җәмәгать сүзләрен беләбез дисәк. Бергәләп җырлар без тагын бер теге ilk сафтан соң кавал гимны булып торыр, Алла бирсә. Рәхмәт бик зур, инде концертыбызны дәвам итәбез. Шулай ук безнең районыбызның иң моңлы тавыш иясе Гөлнара Вәлиуллина көчле алкышлар белән каршылабыз. Yaz kişi, umur çeşe, bakmaz duayına.
Жаңағат сыр итеп кенә әйтәм, әле генә беләбезнең балалар чыгыш ясаклар бит, җырчы коллективларыбыз. Именно җырлаган коллективлар, алар барысы да менә шушы безнең Гөлнара Илдаровнаның укучылары. Алар Рәсәйләр республикада булган барлык конкурсларда гел беренче урыннарны гына яулап торалар. Шуңа күрә алар белән бүген дә хөрмәт итеп инде шушы бәйрәмгә кайтабыз дип, Кавал халкын котлыйбыз дип үзләре теләк белдереп менә бүген шушы концертка кайтып безне куандыралар. Аларга тагы бер тапкыр алкышлар. Дәвам итеп әйтәсе килә, хөрмәтле дуслар. Инде менә быел бит шуннан да инде мәдәният йортын ачканда да әйтеп кителгән иде. Быел шуннан да зур вакыйгаларга бай ел булды. Инде ул Бийек җиңүнең 75 еллыгы, әйеме? ТСР шуның 100 еллыгы. Шулай ук Биктау районына быел 85 ел җәмәгать. Бу инде теге без шуннан да әйтеп тә туйдык инде, барыбер әйтергә дә кирәктер инде коронавирусларга, пандемияларга карамыйчан барыбер Аллага шөкер үзебезчә матур иттереп кенә бәйрәм ясап ятабыз, бер нәрсәгә карамастан. Шуннан да ширләр, авырулар әйләнеп узсын һәм Бийек җиңүнең 75 еллыгы дигәндә җәмәгать шуннан да нинди зур вакыйга бит инде теге күп кенә ветераннарыбыз инде безнең арабыздан китеп баралар, алар инде хәзер сирәкләнгәннән сирәкләнә. Һәм менә бүген һәйкәл ачылды. Аллага шөкер, әле теге һәйкәлдә фамилияларны карап чыктым. Күпме кеше, ул бит әле бер авылдан гына, кавылдан гына күпме фамилия, исемлекне укып өлгереп, укып бетереп булмый җәмәгать. Шуннан да инде шулай бийек ватан сугышында безнең тынычлык өчен, безнең ил өчен үз җаннарын биргән, башларын салган каһарманнарны бер кайчан да онытмаска, ул безнең изге бурычыбыз җәмәгать аларны истә тотырга һәм инде менә шушы бийек ватан сугышында җиңүне истә тотырга. Һәм шушы бийек нәрсә булды? Микрофонга сорыйлар икән. Бийек ватан сугышы дигәннән инде концертыбызның шундый ветераннарга сугышка багышланган өлешен дә сезгә күрсәтеп китәсе килә, әлбәттә. Көчле алкышлар белән каршы алыгыз. Ветераннар җырындашлары безгә, безнең яраткан матур кызларыбыз. Герда төркеме, кызлар, рәхим итегез.
Жаңағы қарап тұрдым да клуб яхшы эшләнгән, сәхнәләре прочный, бу сикерүгә дә ишелмәгәч, значит киләчәге бар, Алла бирсә. Инде яхшы бәйрәмебезне, бәйрәм концертын дәвам итәбез һәм сәхнәбез турында хәзер сезне шаккаттырып аласы килә. Киләсе чырашак кызыбыз үзе шибәр, үзе моңлы, саф татар кызы Евгения Артемьева. Ашарыгыз. Женечка, рәхмәт. Евгения, рахмәт olsun. Җәмәгать кул шакланны кемдә аңлый инде? Нинди генә телдә булса да шул бер инде ул. Әйдәгез рәхәтләнеп тагын бер кул шавыйк әле. Куәтле артистларга рәхәт, сезгә бушлай массаж үзегезгә үзегез ясап утырасыз. Рәхмәт бик зур инде. Бәйрәм концертын дәвам итеп, теге тормышта төрле хәлләр генә була бит инде. Нәрсә генә булса да бераз мәтәс әйтәсе килә. Бер кайчан да уфтанып утырырга язмасын. Уфтанмыйк. Һәм уфтанманы җырлыйк. Бергәләп Рамил Зиннатов белән. Рамил достым, рәхмәт.
cemaat indi konsertimizda yaş artistimiz devam etaydi bizga Alloh bersa kelajakka zo'r umidlar bog'laymiz biz anga Azaliya Bagaviyova kuchli alqishlar bilan qarshi olaylik. Azaliya Bagaviyova. Ma'tul kostyumlarni kiydilar. Sahnaga motor jirchilarni chaqirgandan shunday azroq qiladi olam endi men jamaat. Hozir binkishli deb qo'l shavarna kerak bo'lacak, chunki shundan da bizning rayonning danin ko'taruvchi yosh jirchimizni sahnamiz to'rina chaqiramiz. Adila Zinnatullina, Adila akay, rahmat etmadilar. Señor, ruega tu
Azamçı ansamblı. Ya hürmetli tuğanlar deb aytsak da bo'ladir endi hozir nechak sizga konsert ishadimi? Jamaat biz әзерләгән konsertni qaytib qaradığız. Allah bersa endi biz siz әзерләгән konsertni da qaytib qararga yazsın şuşa яңа клубларда. Сөйләштекме? Сөйләштек. Шуннан да зур рәхмәт тагын бер кат сезгә шушы зур авыл бәйрәме белән, мәдәният йорты ачылу бәйрәме белән шыр күңелдән тәбрик итәсе килә иде. Киләчәктә уңышлар һәрберегезгә саулык, сәламәтлек һәм киләсе очрашуларга кадәр дип сезнең белән саулашып торабыз. Хөрмәтле авылдашлар, рәхмәт бик зур барыгызга. Hürmetli kollegalarım, sizge менә шушындый күңелле ял концертта алып килгәнегез өчен сезгә авыл халкы исеменнән зур рәхмәтебезне белдерәбез. Сезгә киләчәктә зур уңышлар һәм тагын шушы Рәхмәт бик зур. Җәмәгать кеше итеп алгышлар инде фәнни менә шул итеп әйтәм, үз өен салганда да булай йөгереп йөрмәгәндер балай, үз йортын салганда да. Рәхмәт әйтеп китәс килә бүген. Безне күңелле күргән, безгә концерт күрсәткән артистларга бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә авыл халкы исеменнән. Авылдашлар, сезгә дә менә шушы әйтеп һәр вакытта да теләгем шул. Күңелле генә иттереп, залда һәр вакытта шулай тулып торсын, һәр вакытта концертларга бергә җирик. Артистларга да күңелле булыр, халык тулып торса, безгә дә теге мәдәниятне үстерик.
Biraz gana bilimlerimiz nechikde aytaysiz endi tabiiy bilim boyliqlarimiz ortib tursin, jo'g'almasin. Bayram bilan sizni ta'minot. Rahmat bizim. Dostlar, sağolunuz, bo'lganin saqlayk, bo'lmaganin bildirek. Kelasi shiqqa. Rahmat.